Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Эш эзләүчеләр өчен мөмкинлекләр мәйданы. Түбән Камада вакансияләр ярминкәсе узды. Вакытлыча уңайсызлыклар. Сөембикә белән Чулман урамнары киселешендә транспорт хәрәкәте туктатыла. Руль артында хатын-кызлар. Без уник кыз идек. Түбән Камада иң оста машина йөртүче исеме ачыкланды. Милли юнәлештәге лагерь. Безнең районда Ура авылга проекты башланды. Экзотик бакча. Бананнар үстерергә уйладык Татарстанда, Нижкамскида. Табиев урамындагы 3нче йорт ишек алдында бананнар үсә. Бүген Түбән Камада Россия мөмкинлекләр вакыты бөтен Россия эшкә урнаштыру ярминкәсенең федераль этабы узды. Биредә 17 эш бирүче оешма 900-дән артык вакансия тәкъдим итте. Булар сәнәгать һәм төзелеш предприятиеләре, сәламәтлек саклау учреждениеләре, кече һәм урта бизнес вәкилләре. Вакансияләр ярминкәсе 4нче ел үткәрелә. Бу вакыт эчендә 355 шәһәрдәш эшкә урнашты. Чара кысаларында эш эзләүчеләр, эш бирүчеләр белән очрашты, ачык вакансияләр белән танышты, файдалы тренингларда һәм осталык дәресләрендә катнашты. Кунаклар өчен күңел ачу программасы да әзерләнгән иде. Сөембикә белән Чулман урамнары киселешендә транспорт хәрәкәте вакытлыча туктатыла. Сәбәбе җылылык шелтәрләрен яңарту эшләре белән бәйле. Шикләүләр Сөембикә урамының 61нче йортыннан 42А йортына кадәрге өлешендә гамәлдә булачак. Вакытлыча уңайсызлыклар 29 июньнән 9 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Машина йөртүчеләргә әлеге участок буенча маршрутларын алдан планлаштырырга киңәш итәләр. Түбән Камада иң оста машина йөртүче хатын-кыз исеме ачыкланды. Шәһәрдә мотор гадәт буенча автоледи бәйгесе узды. Быел ярышта 14 гүзәл зат көч сынашты. Катнашучылар автомобиль йөртү осталыкларын күрсәтте, юл йөрү кагыйдәләрен никадәр яхшы белүен исбатлады. Иҗади өлешкә дә урын бирелде. Конкурсның кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Без уник кыз идек. Камила Вәлиева һәм аның командасы бәйгегә ныклап әзерләнеп килгәннәр. Өсләрендә милли кием, кулларында чәкчәк, машиналары да үзенчәлекле итеп бизәлгән, хәтта калфагы да бар. 2026 ел бердәмлек елы дип аталган. Шуңа күрә мин үз машинамны милли татар халык узорлары белән бизәргә булдым. Быел автоледи бәйгесендә катнашырга 14 хатын-кыз теләк белдерде. Ярыш 3 этаптан торды. Беренче өлештә гүзәл затлар юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен күрсәтте. Практик этапта машина йөртү осталыкларын сынады. Иҗади биремдә бар. Кызларга автомобильләрен шарлар, чәчәкләр һәм тасмалар белән бизәргә кирәк. Төп шарт декор корыч ат белән идарә итәргә, комачауламаска тиеш. Җиңү исәптелек главный катнашу. Менә шуңа күрә бу юлларда йөргәндә безнең юлларыбызда һәр вакытта яшел уткына янсын. Барчасында киләсе менә шу конкурста катнашырга чакырып калам. Зур рәхмәт. Түбән Камада автоледи бәйгесе ел сайын үткәрелә. Оештыручылар әйтүенчә, машина йөртү культурасы көндәлек гадәт, осталыкны даими камилләштереп торырга кирәк. Иң оста машина йөртүче исемен Нойлә Соколова яулады. Җиңүчегә һәм барлык катнашучыларга истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды.
Түбән Кама районында балалар өчен Ура авылга проекты башланды. Бу туган телне, милли гореф-гадәтләрне өйрәнү, саф һавада ял итү һәм кызыклы шәхесләр белән аралашу өчен менә дигән мөмкинлек. Аны алдынгылар хәрәкәте оештыра. Бер атнага исәпләнгән бушлай лагерьнең беренче сменасы Болгар авылында ачылды. Балалар өчен бай эчтәлекле программа әзерләнде. Алар себерке бәйләргә, токмаш кисәргә, агач утыртырга өйрәнде. Иң истәлекле чараларның берсе Сабан туй. Катнашучылар төрле милли ярышларда да үз көчләрен сынап карады. Бәйрәмнең абсолют батыры да ачыкланды. Проект Татарстан рейсы каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Лагерьнең икенче сменасы 7 июльдә Ташлык авылында башлана. Миңа лагерьгә йөри ушый. Без анда уйныйбыз, җырлыйбыз, экскурсиягә йөрибез. Төрле мастер-класста катнашабыз. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Табиев урамындагы 3нче йорт ишек алды. Чын мәгънәсендә экзотик бакчага үрелгән. Монда алмагачлар һәм чия куаклары белән бер рәттән яшел яфраклы тропик үсемлекләр дә үсә. Бу Рамил Җиһангировның хезмәт җимеше. Ул Татарстан кышына һәм салкын җилләренә бирешмичә бананнар үстерә. Уңышны кайчан көтәргә? Хәбәрчебез белеште. Табиев урамындагы 3нче йорт ишек алды бананнар бакчасы белән дан тота. Аның хуҗасы Рамил Җиһангиров. Ират әйтүенчә, экзотик үсемлекләрне карау катлаулы түгел. Иң мөһиме вакытында һәм күп итеп су сибү. Бананнар үстергә уйладык Татарстанда, Нижкамскида. И хочется әзрәк расширять, икенче җилләргә дә утыртырга. Бакчачы ике төрле сорт утырткан, шуларның берсе ашарга яраклы бананнар бирергә сәләтле. Рамил әйтүенчә, бер агачтан 40 килограммга кадәр уңыш алырга мөмкин. Әлбәттә, быел ук мул уңыш көтәргә кирәкми. Хәзер төп бурыч тропик агачларны кышкы салкыннардан саклап калу. Татарстан шартларында банан үстерү җиңелләрдән түгел. Шуңа күрә Ират көз ахырында аларның тамырларын җылыга күчерергә планаштыра. Сүз уңайыннан әлеге ишек алдында груша, персик, абрикос агачлары да үсә. Бу күршеләрнең уртак тырышлык нәтиҗәсе. Сәләмәт Түбән Кама проекты кысаларында сау һавада күнегүләр дәвам итә. Бу ялларда шәһәрдәшләрне йога һәм скандинавия йөрешенә көтеп калалар. Дәресләр бушлай. Алар 2 мәйданчыкта, гаилә һәм кояшлы алан паркларында үткәрелә. Тулы расписание экранда күрсәтелгән. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.